Сиңа булган кайнар хисләр кайчан соң янып тынар? Әллә инде сихерләндем, кем соң яратып туяр? Кем соң яратып туяр? Нишләремин бар гаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләремин бар гаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләремин Караңгы төн дейіп қалма, син килсәң балкыр төнем. Көктә янар йылдызларда, шатлыкта үтәр көнем. Нишләремин бар гаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләремин бар гаебем гашык мин, тормышның бүләге син, синсез калсам. Нишләремин гашык мин, гашык мин, гашык мин. Нишләремин гашык мин, гашык мин, гашык мин. Нишләремин бар гаебем гашык мин, тормышның бүләге синсез калсам. Нишләремин бар гаебем гашык мин, тормышның бүләге синсез калсам. Нишләремин гашык мин, гашык мин, гашык мин. Нишләремин гашык мин, гашык мин, гашык мин. Нишләремин гашык мин.